Этот Новый год по традиции я буду встречать в кругу семьи со своим любимым внуком, которому недавно исполнился год. И для меня огромное счастье наблюдать, как растет этот маленький человек. И я, конечно же, хочу, чтобы он стал большим, сильным, здоровым и счастливым. А всем нашим телезрителям я хочу пожелать, конечно, прежде всего здоровья. И главное, пусть ваши близкие будут рядом. И пусть счастье не покидает ваш дом. Минем иң яраткан бәйрәмем Яңа ел. Мәсәлән, күпләр туган көннәрне ярата, әмма мин Яңа елны яратам. Ни өчен? Чөнки ул Яңа ел килгәндә үк бәйрәм хисе була. Мәсәлән, мин бик яратам өйне бизәргә, урамнан да, эштән дә, һәм инде бик яратып эшлим әлеге эшне. Минем өем бөтенләй теге гирляндалар белән эшләнгән, капланып куелган инде. Менә Яңа елны көтү рәхәт. Инде Яңа ел көнне әлбәттә дусларым белән җыелабыз. Балалар килеп котлый, менә кем тели бөтенесе килеп котлыйлар. Шундый матур гына бәйрәм була, олы өстәл, сыгылып торган өстәл әзерлим инде ел саен дусларым белән. Һәм менә матур итеп дуслар белән каршы алабыз. Билгеле, без Яңа ел килеп җиткәнче план төзибез, нәрсәләр эшлибез. Мәсәлән, Яңа ел килеп җиткәнче әлбәттә монча күршеләрне котлап чыгабыз. Кыш бабай кар кызы булып киенеп инде. Менә ниндидер шундый бер кызык әйберләр эшлибез һәр вакыт. Бүләкләр теге өләшәбез. Һәр хәлдә Яңа ел минем өчен чын бәйрәм. Һәм мин аны бик яратам. С детства мы собираемся всей семьей за большим столом, на котором всегда традиционные блюда. Жареная курочка, зимний салат, кстати, это мое коронное блюдо, и соляночка. И отмечаем, под бой курантов желаем друг другу здоровья, счастья. И в этом году я хочу пожелать всем беречь друг друга, быть здоровыми. И чтобы в ваших окнах всегда горел яркий огонек, чтобы дома вас ждали, чтобы настроение было отличным и чтобы вы были всегда любимы. Яңа ел гадәттә инде ул безнең балалар һәм гаилә бәйрәме. Быел без гадәттәгечә инде балалар һәм минем тормыш иптәшем белән бергә каршы алачакбыз. Балалар әле кичкенә булганга күрә, алар инде һәр вакыттагыча Яңа елдан ниндидер могҗиза көтә. Һәм без үзебез элек могҗиза көткән кебек балаларга шул могҗизаны бүләк итәргә тырышачакбыз. Каждый год 30 декабря мы с семьей собираемся дома, украшаем елку и все вместе лепим пельмени. На следующее утро мама ставит печку гуся, обязательно с яблоками и айвой. Очень вкусно получается. До наступления года нам еще надо будет успеть сходить в баню, чтобы с чистыми помыслами войти в 2021 год. А нашим телезрителям я желаю здоровья, душевного спокойствия и счастливого Нового года.